Замана таләпләренә туры килүче картлар йорты нинди булырга тиеш? Ни өчен бу сүз тезмә бездә әле дә тискәре тойгылар уята? Эфирда таяну нуктасы тапшыру студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Шулайдыр шул. Менә ничек икән бит ул, Җафаланадыр шул ак җанкаем. Сез шулай булмыйча казарма гына түгел, төрмә бит бу, төрмә. Ничек яшәмәк кирәк монда? Вакытсыз шиңәрсең син монда, Гөлкәем. Син шиңәргә ирек бирмә, агай кеше. Алып китсин мине моннан, агай кеше. Җәберләттермә. Коткарчы. Алшы син мине шул үзеңнең иркен өеңә. Нигә телең күрмәкләнде? Нигә эндәшмисең? Ышанмыйм мәллә. Берәр җирем начар мәллә. Миңа да бит үз гомеремдә кыш теледә генә булса да бер бәхеткә ирешергә хакым бардыр бит инде, агай кеше. Милләтебезгә хас түгел дип йөртелүче бу махсус йортлар ни өчен бүген дә актуальлыгын югалтмый? Рәшит абый, сездән башлыйк әле. Милләтебезгә без бит инде шулай дибез инде, вакытлыча бәлкем 90-нчы еллар авыр еллар булган дип әйтик инде. Ни өчен әле дә актуальлыгын югалтмый? Ни өчен алар бетми? Миңа калса, ослашып барабыз, шуңа югалтмый. Хәлдә бит инде беләбез. Ул заманнарда, үткән заманнарда, үткән гасырларда бездә хатлар булмаган, авылларда туганнары алган, хартайган, хәле биткән кешене яки аның күршесе алган. Һәм әлбәттә бу кешенең үзеннән дә киләдер инде. Әйтик, мәсәлән, Галимҗан Ибраһимовның Көтүчеләр дигән повесте бар. Безгә аны инде теге заманда өйрәттеләр, эксплуататорлар менә халык изгәннәр, шуңа начар яшәгәннәр дип. Әмма университетта укыганда Әлбек Яхин безгә моның икенче ягын аңлатты. Көтүчеләр, нәрсә көтәләр алар? Җегет исеменнән сөйләнә инде, шул көтүче егет исеменнән менә әтине ди, карамыйлар ди, асрамыйлар ди, алар инде йорттан йортка кирип, шират буенча дип кунып йөриләр, авыл көтүен көтәләр. Менә һаман кешедән көтәләр, һаман көтәләр. Менә көтүчеләр, әтисе дә көтә, үзе дә көтә. Ягъни бу җәмгыятькә салыну, кешеләргә салыну, хәзерге заман теле белән әйтсәк, дәүләткә салыну. Димәк, дәүләткә салынмаска, башкаларга салынмаска, башкаларга йөк булмаска кирәк. Бу әсәрдәге егет кебек кемнәндер көтәргә түгел, үз әтиеңне үзең кайгыртырга кирәк, үзеңә ий булдырырга кирәк. Шулай дип уйлыйм мин. Әле үз әтиеңне түгел, әйтик без күрше әбиләрне дә карап узатык, ул ничектер шулай булырга тиеш иде кебек. Зөбәйтеп, ни өчен бүген дә бу шундый тискәре эмоциялар уята? Менә әлеге сүз тезмә карта йорты сүзен ишетүгә үк. Бергә җыелып торып, гаиләдән тыш тору күңелле бер түгелдер инде бу, әлбәттә. Ләкин менә балалар үзләре карарга тиеш, әти-әниләрен балаларын шулай үстергә тиеш дигән фикер әйтелде Рәшит әфәнде тарафыннан. Әлбәттә мин килешәм, ләкин бит ялгызлар бар. Балалары булмаганнар бар. Үз гаебе белән генә баласыз калганнар түгел. Балалары үлеп биткәннәре дә бар. Бөтенләй булмаган балалары бар. Әлбәттә безгә Совет чорында да, элеккеге вакытта булмаган дип әйтү, татарда булмаган дип әйтү турында сүз барадыр бәлки монда. Элеккеге дома презрения дигән әйберләр патша вакытында да булган, советлар вакытында да булды, картлар йорты, хәзерге җәмгыятьтә дә бар. Моннан бер кая да китеп булмый. Ни өчен тискәре карыйбыз? Чөнки әлдән әле безгә ишетелеп тора, анда булган картларны җәберләү мисаллары күрелеп тора. Анда эш башында торучыларның үз эшләреннән явыз файдалану очраклары әлбәттә барысы да түгел. Минем белән килешмәскә мөмкин кешеләр барысы да түгел, ләкин андый мисаллар бар. Шуңа күрә халык телендә йөреп, хәтта суд практикасында да килеп чыгып андый мәсьәләләр, шуңа күрә ниндидер тискәрелек бар. Бүгенге көндә нинди халәттәдер, анысын бермә-бер урында да эшләүчеләр күбрәк сөйләрләр минемчә. Менә картлар йорты әйтәм бит сүзен ишетүгә киндер салкын су белән куйган кебек була. Һәм бөтен кешегә дә иштән генә әлеге сүзне ишетсә дә, Ходаем күргә язмасын дип һәр кеше уйлап куядыр. Шулай бит, чынында менә шундый үзенә күрә
Бәлкім стереотипик фикердер ул, белмим. Менә шундый бер фикер яши. Гомумән алганда, алар нигезле диергә буламы, Гөлназ ханым? Бу бит инде менә ниндидер вопрослар төгәл булмаган. Менә ул любой өлкәдә дә булырга мөмкин. Ул шушы картлар йортында гына түгел. Минем үзем фикерем, менә безнең республика буенча барлык картлар йортында хәзер заманча җиһазланган, заманча ремонтланган. Минем үземнең шушы картлар йорты, Арчаның картлар йорты инвалидлар исеменнән үзебезнең президентыбызга Рөстәм Нургалиевичка, үзебезнең социаль яклау министры Эльмира Амировнага бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки аларның ихтирамы шушы өлкәннәргә, инвалидларга, аларның игътибары, менә дәүләт ягыннан поддержка булмаса, мондай картлар йортлары булмаса, анда туру шартлары бик яхшы. Мин аны анда үзем эшләмәсәм, әйтмәсем, үзем финансист буларак. Монда бит менә 4 тапкыр кайнар ризык табадан төшкәнне ашыйлар алар. Идә гаиләдә дә кеше әбигә андый ризыкны булдыра алмый, андый условияны. Оппак чипчиста пристаниларда яталар. Ремонт, капиталь ремонттан соң булган кайнар мунчаларга керәләр. Алай гына да түгел. Бездә бар диабетиклар, сердечно-сосудистылар. Аларга меню һәрберсенә аерым индивидуальный подход дигән әйбер бар. Алай гына да түгел. Бу бытовой проблемалар. Абар психологлар, социальный работниклар үз эшләрен бик яхшы башкара торган. Монда бит әби бабайның моңсуланып утырга вакыты булмаска тиеш. Ул шөгыль, аның булырга тиеш, ул нәрсәдер шөгыльләнергә тиеш, аның сәләтен ашырга тиеш без, аның тормышка ямны ашырга тиеш без. Безнең төп вазифа шул. Гомер озынайту программалары, технологиялар, бу гарденотерапия, бу кинотерапия, музыка терапия, алар бик күп төрле, скандинавская ходьба. Шулай ук минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә үзебезнең Арча главабызга Ишат Габделфатовичка, чөнки алардан да бик зур поддержка. Бу менә бөтенебез шушы өлкәннәргә ихтирам булса гына шушы матур эш булып чыга. Бөтен оешмалар безгә килеп концертлар куялар. Садикларның яшь балаларны ничек яратып карыйлар алар. Инде әз генә буш вакыт була икән, без аларның үзләрен алабыз да паркларга, музейларга, конкурсларга. Майгада, моим богатство, минем елларым, минем байлыгымда беренче урын алып кайттык менә республикада. Алар шул хәтлек яратып үзләрен кирәк икәнен, менә алар үзләренең кирәклеге икәнен туялар, рәхмәт әйтәләр, игътибарын туялар. Өлкән кешегә беренче чиратта инде нәрсә кирәк? Игътибар кирәк. Коллегамна хуплыйм. Чыннан да дөрес условиялар безнең картлар йортында бик әйбәт. Но монда инде мин әйтеп китәсем килә, барыбер дә картлар йортына эләкмәс өчен һәм анда әле барып җиткәнче дә фәлән стадия инстанциялар үтәсе бар дип әйтәсем килә. Ниндиләр? Менә иң беренче бит инде безнең бар гарип балалар, алар башыннан ук әти-әни ташлаган була, һәм алар безнең спец интернатларда тәрбияләнгән булалар. Менә аларга анда внеочередной урын 18 яшь тулуга инде безнең интернатлар аларны кабул итә. Аларны бер кайда куеп булмый, без алар алдында бурычлы, аларны анда дөрес итеп кабул итеп тәрбияләргә, чыннан да алар өчен бөтен условия бар. Менә килешәм сезнең белән ялгыз кешеләр. Ул ялгыз кешеләрне без карыйбыз үзиләрендә иң беренче. Безнең максат үзе торган йортында соңгы көннә хәтле олы кеше торсын дип. Без тырышабыз аның өчен. Но монда да төрле хәлләр килеп чыгарга мөмкин. Бәлки аның ие тузган булыр, үзенең хәле бик начар булырга мөмкин. Социаль хезмәткәр генә аны ул вакытта карап бетерергә мөмкин түгел. Ул вакытта да без әле тырышабыз табырга ерак булса да туганнарын. Менә минем практикада шул безнең районда шундый хәлләр булды. Әбине калдырып берничек тә булмый, үзен генә социаль хезмәткәр генә инде күпме тырышса да ага ярдәм кирәк. Шуңа күрә без эзләп табабыз шыбыгышы булсын, но туган булсын. Һәм без аларга мөрәҗәгать итеп карыйбыз. Алмассыз микән шушы әбине дип, карамассыз микән аны дип. Әйдәгез бергә карыйга әле дип. Ишеннән дә шундый гаиләләр табыла. Аларга менә мең рәхмәт. Соңгы 90-га җиткән әбине бит инде хәзер Арчага илтеп булмый, шулай бит инде картлар йортына. Шуңа күрә без инде аны соңгы көннәренә хәтле менә үзебезнең районда калдырырга тырышабыз. Гомумән үзенең иеннән китергә теләмәгән әбиләр дә бик күп бит. Картлар йортына барыр өчен
иң беренче чиратта кешенең үзенең теләге булырга тиеш. Гаризаны ул үзе язырга тиеш. Мин анда барырым дип әйтергә тиеш. Әгәр дә ул теләми икән, без аны ничек тырышабыз үзебездә карарга, тәрбияләргә. Әлбәттә, менә мин инде нәрсәгә дин әһле буларак, менә монда әйтелгәннәргә шуны өстәп әйтәсе килә. Ничек кенә булмасын, адам баласы ул дөньяга килгәчтен бит инде үзенең гаиләсе, ул ахыры гомеренә хәтлек ул тели, гаилә камил дәрәҗәдә булсын. Мине дә тәрбияләсеннәр, мин үземнең балаларымны ничек тәрбияләдем, мине дә шулай матур итеп тәрбияләсеннәр дип. Вәләкин дә менә шушындый картлар йорты нәрсәгә кирәк дигәндә, мин әйтер идем, анда бөтен мөмкинчелекләрне тудырганда да, менә бик матур итеп Арчадан килгән кардәшебез сөйләде. Анда бөтен мөмкинчелек тудырган. Вәләкин дә адам баласына ниндидер бер җан тынычлыгы кирәк. Ул үзенең менә әле Балтачтан килгән кардәшебез әйтүендә, мин шуны кабатлыйсым килә, ул туганнарына мөрәҗәгать итеп, аның барыбер өендә үзенең мөхитен саклап калдырырга. Шуның өчен ничек кенә булмасын, дини тәрбияне барыбер әз генә булса да ул гаиләдә булганда, менә без авылларда тәрбияләнгән кешеләр, Рәшит абый да әйтеп китте, без авылдан кемнедер картлар йортына алып киткән дигән хәбәрне аны ишеткәнебез юк иде үскәндә. Ул ялгыз карчыклар булса да, аларны авыл карый иде. Аны ахыргы юлга узаталар иде. Аның ризыгын да хәзерлиләр иде. Шуның өчен дә әйтәсе килә, җан тынычлыгы булсын өчен барбер дини һәм әхлакый тәрбия булырга тиеш. Балаларны тәрбияләгәндә дә без һәрвакытта шунага акцентны ясарга тиеш иншалла. Менә шундый әле мин тагы бер мисал күрсәтәсем килә инде. Менә булды шундый хәлләр. Шуннан да өйдә тузган, инвалид с детства, акылына да зәгыйф кеше иде. Карарга бер туган да таба алмадык без. Но ләкин менә безнең ширкәү ул вакытта булышты. Мәчетләрдә булышып тора. Аллага шөкер, менә безнең ялгызларга сәдака бирәләр, матди ярдәм сорыйбыз, без мөрәҗәгать итәбез. Ремонт кирәк дип мәсәлән инде. Менә поддержка ясыйлар безгә бик зур. Рәхмәт. Менә ул вакытта ширкәүдә спонсорлык ярдәм күрсәтеп, менә шу кичкенә генә, яңа гына бер ит үзеп, шушы апаны без үзебезнең районда калдыра алдык. Һәм ул бүгенге көндә матур гына шунда яшәп ята. Социаль хезмәткәр аңа беркетелгән, ул аңа ярдәм күрсәтеп тора. Бик зур бәхет. Халитүнең тагын бер яхшы юлы бар. Рәштабый, гомумән алганда, монда проблеманың төрле гомумән ни рәвеше килеп эләгәләр. Моның турында да сөйләшүбезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Тояны нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алдыннан без замана таләпләренә туры килә торган картлар йорты нинди булырга тиеш. Шуның хакында сөйләшә башладык һәм ни рәвешле монда килеп эләгәләр. Моның турында Алсыханым бераз сөйли башлады. Без әлеге сәбәпләр эзләүне дәвам иттербез. Рәшит абый, сезгә сүз барып җитмәде рекламага кадәр. Монда проблеманы Халитүнең тагын бер юлы бар. Казанда төзелде инде ул ветеран йорты бар, берәү микәүме. Менә бит мин белән Бауман урамында Кырым татары инде 80-ның өстендә, ул караучысы юк. Бер үзе җыенды менә, әле үземне карый алганда, карыйм ди, хатын кызны көткәне, ничектер аны белән булыша алмадылар, әле һаман китәсе килми куяды. Әмма менә шундый кешеләр өчен аны инде бу ханымның 3 бүлмәле фатир, 1 бүлмәле фатирлы ветераннар йортлары төзеделәр. Бу бит картлар йортының яңа моделе. Ул анда 1 бүлмәле фатирда яши икән, анда шәфкать туташы да бар, анда шулык мәдәни чараларда күрсәтәләр. Һәр хәлдә һәр кешенең үз куышы була. Үзенең 1 бүлмәсендә яши, әтегә 3 бүлмәсенә әйтик, ул тапшыра дәүләткә. Минемчә менә шундый картлар йортына шундый яңа моделе һәр кемнең үзенең куышы булган ветераннар йорты күпкә отышлырак булыр иде. Модельләргә килгәндә, менә 2017 елдан бит әле яңа төр социаль проектта уйлап таптылар. Приемная семья для пожилого человека дип аталды ул русча әйткәндә инде. Әлеге проект нигезендә ялгыз яшәүче, я булмаса картлар йортында тәрбияләнче балаларны гаиләләргә урнаштырырга тиеш иделәр. Менә Алсыханым, ни дәрәҗәдә уңышлы булды әлеге проект безнең республикабызда? Безнең республикабызда 36 шундый приемный гаилә бар. Берсе аның менә безнең районда да яшәп ята бик матур гына. 29 районда ул. Кайсы бер районнарда әле пока юк, но булыр дип ышанып торабыз инде. Монда инде әйтергә кирәк, өлкәннәргә тудырылган бөтен тормыш шартлары һәм алар бу гаиләләрдә үз әбиләре шикелле тәрбиялиләр аларны.
Менә мәсәлән бездә приемный гаиләдә яши Лызи авылында Идея Николаевна, аның тәрбиячесе Нина ханым. Алар бик матур гына яшиләр. Без аларга инде барып торабыз. Чөнки ул бер яктан контроль, бер яктан хәлләрен белү, бер яктан ярдәм кирәк булса ярдәм итәргә мөмкин без. Менә аларга инде иң беренче минемчә инде аларга бер-берсе белән психологик ягыннан килешү. Хыйшиксез һәм гомумән бу менталитет ягыннан да безгә якынрак төсле. Шулай бит, чөнки шушы күрше апаларын карау, үз авыл кешеләрен үзләре карау бездә бит инде гомумән. Менә бу проектка туры килмәгән гаиләләр дә бар мәсәлән. Без аларны да алар да алган просто бу проект нигезендә аның үзенең требованиялары бар. Анда бөтен кешедә бик туры килеп бетми. Мәсәлән, анда квадрат метрлар күрсәтелгән, күпме булырга тиеш икәнен. Аннарысын яңадан бу тәрбиягә өлкәнне алган гаиләнең үзенең киреме ким булырга тиеш түгел, үзенең нормативлары бар бит инде. Шуңа күрә, әгәр дә туры килми икән, без инде андый приемный гаиләне булдыра алмыйбыз. Но безнең бар шундый мисаллар, барыбер гаиләләр әбине үзләренә алалар тәрбиягә, ул анда яши, үз гаиләсе булып. Менә татарларда да, удмуртларда да, менә безнең районда инде күбрәк шундый гаиләләр. Без инде аларны үрнәк итеп, үзебезчә барыбер билгелибез. Проект булу әйбәт инде Венера. Проектлар белән эшләү, программа белән эшләү әйбәттер инде, булмаса дәүләт кабул итмәс иде аны. Әмма дә ләкин, менә сез әйтәсез, игелектән килгән күршеләр караганнар, безнең авылларда чыгып карамаганнар дип. Әлбәттә, проект, программа турында сүз йөртәбез икән, анда финанслар турында сүз йөртелә инде. Ул теге бөтен чын күңеленнән яхшылык эшлимәле, Ходай Тәгаләнең шәфкатен саваплы эше дип эшләүчеләр белән ул бер мәсьәлә. Менә сез әйтәсез бит, картлар йортында нәрсә җитми? Заманча җиһазландырылган, анда җитәрлек, анда әйбәт дисез. Картлар йортында җитмәгән әйбернең иң беренчесе ул җанҗыллыгының булмавы. Җитмәүчелек шуннан гыйбарәт анда. Әлбәттә, менә аларның әйбәттер, мин бик шатланып тыңлыйм аларны, куанып тыңлыйм, әйткән сүзләре йөрәккә ятышлы. Шулай барса бик әйбәт. Нәрсә дип әйтәләр бит? Менә бездә начар законнармы, әйбәт законнармы дип. Менә әле күптән бер кеше интервьюсында әйтеп маташа, күптән түгел, бу көннәрдә генә әле. Отто Бисмарк әйткәндәй, законнар алар начар булса да ярый, әмма аларны тормышка ашыручы чиновниклар яхшы булсын. Яхшы закон белән начар чиновниклар белән эш башкарып булмый дип. Шуның шикелле, әлеге дә баягы без әйләнеп кайтабыз кешеләргә. Ул эш башында торучыларга, алар белән эшләүчеләргә. Димәк, бездә шундый мисаллар бар икән, бусы күбрәк булсын иде инде. Аннары ялгызлык турында да монда сүз башлаганнар, мин шуны дәвам итеп кенә әйтеп китәм. Ялгыз булмас өчен яшь вакыттан ук мин картаясым бар әле дип уйларга кирәк. Шуңа күрә, менә бер җирлектә генә 80 өйләнмәгән егетләр бар. Менә опять-таки демографияга да без әйләнеп киләбез, кайтабыз, чөнки уйларга кирәк, өйләнергә кирәк, гаиләне булдырырга кирәк, һәм балалар булсын. Балалар сезне картаймыш көнеңдә ташламасыннар иде. Менә шулай тәрбияләргә кирәк. Инде шушы картлар йортына әйләнеп кайтсак, бүген сездә булучы әби байларның, дибәтине картларның ничә проценты ялгыз? Демәк, балалар юк, туганнар ялгыз 85%. 15% аның сәбәпле. Менә мин теге җан җылысы юк дигәнгә дә күңелемә алдым, чөнки без персоналында шул хәтле итеп тонка подбир әйтәбез, ул 60 яшьлек апай ди, менә күз алдыгызга китерегез, инвалид, авырту, кияүгә чыкмаган, балалары юк. Аның барды 85 яшьлек әтисе, авыр, таза, урын өстендә генә ята торган. Ул җуындыра аламы, күтәрә аламы, төшерә аламы, чиста постельләрдә ашарга пешерә аламы, ул үзендә карый алмый, шулай бит. Инде менә ул теге үзләренең 15% кына шундый аерым, менә индивидуальный подход тормыш булгач төрле хәл була. Шулай ук әйтәсе килә әби, матур әби, кайчандыр кызын кияүгә биргән Германиягә институттан китә. Андый чиракта булырга мөмкин. Ул шул хәтлек бәхетле, балалар бар. Әби моңа рәхмәт укый. Но аның янында кызы үлеп китә. Аның баласы да булмый. Бу дөньядан алынган мисал. Һәм бу әбинең менә шушы картлар йортына килеп урнаша. Һәм кыз 2 елга бер кайта, но әби китми,
туган җирен ташлап китми, чөнки аның соңгы юлын шушында үзенең авылында озатыласы килә. Шулай бит. Менә җан җылысын ул кемнән эзли? Ул бездән эзли. Мин директор түгел. Мин анда кыз да, мин анда кемнеңдер сеңлесе дә, мин психолог да, мин повар да, нәрсә ашыйсыгыз килә дип, минем кешенең үзеннән тора. Нишкәлек минем әйтәсем килә. Безнең өлкәннәр кая гына тормасын ул? Гаиләдәме ул? Картлар йортындамы ул? Үзе генә торамы? Без аның ризалыгын алабыз икән. Ризалыгын, риза булып, кызым рәхмәт дип, без бит инде беләбез, менә авыр хәлдә ул. Шишмә сулары кайтабыз изге чишмәдән. Теге авырайып китә ул. Җимеш сулары кайнатабыз, сулы сулары кайнатабыз. Правила белән генә булмый. Ул кешенең үзеннән тора ул. Ул миңа рәхмәт балам, гомерем буе рәхәт яшәсен, балаларың рәхәт булсын дисә, безнең булачак балаларның бернинди алтыннар, көмешләр монда уже не действует. Менә шушы әби бабайларның ризалыгын алып калалабыз икән. Безнең киләчәк бәхетле була. Менә минем шуны әйтәсем килә. Шулай иттереп, әле гаиләдә дә бөтен балалар да тәрбияләсен ие. Чөнки төрле гаиләләр бар. Бүгенге көндә кызганыч, но әти-әнине бик әйбәт карамаган гаиләләр дә бар, шундый балалар да бар, кыерсыткан кешеләр дә бар. Менә шуңа күрә ул бик кызганыч. Авыл җирлегендә дә булу, әле шәһәрдә инде алар бигрәк тә күптер дип уйлыйм мин. Менә шуңа күрә без инде менә ничек тә тырышабыз аларны килә бетерергә, алар белән тәрбия эшләрен алып барырга, иҗтимагый оешмаларда безнең белән берлектә эшли. Но кеше тормышына бит әле кирергә безгә закон да рөхсәт итми. Шуңа күрә инде менә аларның әзрәк инде үзләренең дә бурычларын танысыннар ялар. Айдар, менә син хәзер нәкъ шу картлар йортлары хакында хәзер тапшырулар эшләсен икән. Гомумән менә нинди стереотиплар синең күз алдыннан әзрәк китте шу картлар йортлары карый башлаш? Интервьюлар алган вакытта менә 10 сериялы, һәрберсе 13 минутлык тапшыру булачак. Көзге сезонда менә Яңа гасыр телевидениесендә тапшыру рус телендә, һәм ул барлык менә шушы сериялар, алар барысы да олы яшьтәге, өлкән яшьтәге кешеләргә багышланабыз, инде Арчага да, Алла берсе кайтырга җыенабыз. Ләкин менә төп проблема нәрсәдә? 80 яшьлек, 90 яшьлек, 60 яшьлек, хәтта 57 яшьлек менә бу өлкәннәр дип әйтәбез. Бу бүген өлкәннәр түгел инде алар. Бүгенге кануннар буенча алар барысы да ялгыз, алар гаиләдә барысы да әйбәт. Менә интервью бирә, 30 минут, 40 минут мин интервью алам, сөйләштерәм. Аннан соң ул җылый башлый, кайгысын, барысын бушата, бөтен фикерләрен. Мин сорыйм, балалар юкмы? Бар. Оныклар юкмы? Бар. Теге әби бабай юк, тулы гаилә. Һәм проблема нәрсәдә? Проблема кеше бер-берсен ишетми. Менә төп мәсьәлә шул. Картлар йортында менә алла берсе без кайтырга җыенабыз. Бу төп менә сорау минем менә җитәкчегә дә һәм анда эшләүче барлык кешеләргә дә ул никадәр сез шушы кешеләргә якын килә аласыз. Менә сез әйттегез, шартлар бар, барысы да яхшы, без аны күрсәтәчәкбез. Бәлки журналистларда, менә бездә дә гаип бардыр. Чөнки без бик аз шушындый юнәлештәге тапшырулар эшлибез. Бу бер күбрәк тискәри материаллар. Күрсәткәч алар бик тиз тарала, шулай бит. Менә бу үрнәкләрне без күрсәтергә тиешбез. Һәм авылда, районда гына түгел. Менә Казанда бу проблема бик зур. Чөнки мин менә материал җыям хәзер, монда ярамый, монда тискәри күренеш, моны күрсәтергә дөрес булмас. Анда әйтүчеләр дә бар, анда фикерләр дә бар. Без әйдәгез буны башкачарак күрсәтик. Менә мәсәлән безнең бар тик бер сырхаухана Казанда, исемен теге номерын әйтмим, чөнки реклама булмасын дип инде. Ләкин дәүләтнеке ул, бар тик бер генә сырхауханада атнага 3 тапкыр 40 минутлык шушы скандинавская ходьба дигән махсус күнегүләр ясала. Бөтенләй бушлай. Иң өлкән катнашучы 92 яшьлек әби. Ул миңа интервью бирде. Ул ирен дә җирләгән, балалары да киткән, оныклары да юк. Ул катлаулы диагнозлы авырудан, 67 яшендә катлаулы диагноз, шушы ревматоидлы артрит, тирәсендәге инде авыру, бик катлаулы авыру. Ул үзе гимнастикалар ясап, күнегүләр ясап, үзен аякка бастырган һәм бүген шушы сырхауханага, шушы ЛФК, лечебная физкультура дип бездә авыл физкультурасы, атнасына 3 тапкыр килә, 40 минут күнегүләр ясый һәм тагын 40 минут Кабан күле тирәсендә махсус группа белән анда шәфкать туташы контрольдә тота, шушы скандинавский ходьба буенча берничә менә шушы километрны уза.
10 километр. Шуннан да журналистларга күбрәк инде Чөнки менә бу зур проблема. Мисалларны күрсәтергә кирәк. Алар ялгыз нилектән, гаиләдә дә алар ялгыз. Һәм гомумән алганда, Айдар, менә бер тапшыру кысаларында да әлеге бөтен проблемаларны ачып бетереп булмый. Мин уйлыйм, башка тапшыруларда без һичшиксез моңа әйләнеп кайтырбыз, бүгенгә сау булашабыз, исән-имин булыгыз.